Иртәгә Үзәк мәйданга 9 май бәйрәменә килүчеләр арасында шәһәрнең 9 мәктәбе укучылары һәм укытучылары да булачак. Мәктәп коллективы Бөек Ватан сугышы батырларының данын мәңгеләштерү, үсеп килүче буынга хәрби патриотик тәрбия бирү өстендә җитди эш алып бара. Безнең камера объективына эләккән чаралар шуларның берничәсе. Үз җирлегебездә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераннары, тыл хезмәтчәннәре, аларның батырлыклары белән таныштыру, балаларга ватанны ярату, аның өчен кайча гомереңне дә кызганмау дигән төшенчәләрне төшендерү мөмкинлеге. Бүген мәктәпнең 5 А сыйныфы укучылары сыйныф җитәкчесе Лизия Бекиева ярдәме белән 1941-1945 елларга якынайды. Biz faşizmni җиңүче илнең аныклары, без туган илебезнең киләчәге, үзебезне чын патриот итеп тотарга тиешбез. Яхшы уку, сәламәт яшәү рәвеше алып бару, янәшә бездәге кешеләргә карата мәрхәмәтле, игътибарлы, ярдәмчел булу безнең алда торган бурычларны иң алысы. Мәктәп музеенда хәрби форма киеп, шул еллардагы образларны чагылдырырга тырышкан 5 һәм 6 Б сыйныфы укучылары өчен ил, ватан, бурыч дигән төшенчәләр бик якын. Шулай музеебызда җиңүнең 70 еллыгына багышланган төрле чаралар үткәрелеп тора. Сугыш чоры балалары, сугыш хатирәләре кебек чараларга сугыш ветераннары һәм сугыш чоры балалары да чакырылган иде. Менә шундый очрашулар, чаралар, кичәләр укучыларыбызга патриотик тәрбия бирүдә нигез булып тора. Бүген укучылар белән очрашуга Нурлатлы Галия Галимова да килгән иде. Ул яшүсмерләргә әтисенең абыйсы, Бөек Ватан сугышы ветераны Әхмәт Закир Ганиев турында истәлекләрен җиткерде. Аның туганы сугыш елларында татарның герой шагыйре Муса Җәлил белән очраша. Әхмәт Закир исемлесе исполкомда инструктор булып эшли. Аңа сугыш вакытында Муса Җәлил белән сугышасы була. Озакта булмый инде ул аның белән. Ул аның язучы шакир икәнлеген сыныннан сугыш беткәннән соң гына белә. Елдан-ел музеебыз экспонатлар белән тулыландырыла. Музейда хәзинә түгәрәге дә эшләп килә. Хәзинә түгәрәгенә йөрүче 5 Б, 6 Б укучылары белән бергәләп, балалар бакчаларында җиңүнең 70 еллыгына багышланган чаралар үткәрдек. Чаралардан соң укучыларыбыз үз куллары белән ясаган менә шундый Георгий тасмаларын һәм тынычлык символы булган торналарны балаларга бүләк иттеләр. Кеше яшәсә, хатирәләрдә яши. Сугыш дәһшәтен үз күзләре белән күргәннәр турында якты истәлекләр менә шундый чаралар аркылы үсеп килүче буынга җиткерелә.